мына ошо ретте коюлган бит эле биздин Башкортостандын көнүк күнсугушундагы башкорт катын-кыздарынын кийими камзул, эңиз, шан кезекей, мына эңде ул билден кысылган була. Шунан соң елен булган. Кезекей ул кунакка кийиле турган. Бул кезекейлерди мына хаттайынды калын хуңгары мына плюште барса касса плюштен да киелерде. Угуп шел ябыналар да кунаккалашыл кийиле ките тургандар. Шунан мына күлдек, мына бул биздин көнүк күнсугуштагы башкорттардын күлдеги, бул Мәскеүлүк күлдек деп аталат. Кефертке ягалы. Кефертке тибедин. Мына шулай берип иштелген инде, силтерлеп иштелген, бул еш орта сарак катын-кыздар кие турган күлдек итип тигилген инде. Көнүк күнсугушта Хайбула районында үсергендер күпсілік ешей. Мына бұл үсерген еленін мен ішленім. Біздің районда бірден бір гына 47 ел ең бірінші мәдениет йорты ішленді Ақярда. Шунда бір гына елен бар. Ол 1905 елда ішленген елен. Шул еленді біз Қарлығастың әсәхіне кидіріп ойнанық. Баязбек бәдің Қарлығас бестіғын ең тәу асылғанда 9 класста оқиынық. Әгер білхек оны біз байдың қатынына кидірінік. Байдың қатынына кидірменік, елен бұғас әве кішіге ергәті ештіп, ярлығына әве бетінде шул күміш тәңкелер, шындай суқлайын. Бұл бет қунаққа үйрей тұрған ғана кейім, қунаққа, туйда болған уақытта. Байдар ғана ол бүте кішілі болмаған. Бұны ішлету де қиын болған, бүт қиметке болған. Хақы зор болған, хақы ол бір ат беріп алғандар оны. Атайым әйте тұрғайны. Өдінің атағы бір еленді бір атқа хатып алырға болғанда, қарсейлерім 2 болған, 2 қарсейдің арасында тауышып қыз хатып алалмаған, ауылда Низам деген олаты хатып алған. Бұл мүхір деп атала. Біздің яқта мына бұл мүхір басылған. Мына еленді мүхір басылған дейді. Бидекле үстінде қойылған енді мына бұл аппликация ебіштірілген материал қойыла. Шынаның мына ситінде мына олар мына қадір немелер сигілген, ilmek сигуынан сигіле. Шынан ilmek сигуынан мына тамбырны сигу тибет бұл сылбырлы сигу. Шан ірі неме білен қояйынды. Ірі қия сигу деп атала, ірі қия сигілген. Мына шындай ындиялар қойып бұл мүхір. Мұсылманның түсі ақ, қара, хары, ешіл бейт. Башқұрт қыдыл түсті үсте болған шоғыры башқұрт қыдылға иқтибардандық берген. Қыдыл күлде, қыдыл яулық, шоға көрі сигілген дәлі еңалда қыдыл. Сескелерінде тұқырда сұрғанда еңалда бұл қыдылын яратып, өзі балығы яратауды бітін. Ғалимдар қояш деп әйтелер, сәлерінсақ деп, оныған мен ана шу китаптан ғана оқып білем, бізде мүхір басылған келен тейдер. Шаның мына суққылы, Ошы суқтың ұсында ындилар қойылам. Түбетей ішләлерді, кисет ішләлерді. Янсыққа ішлегенделі біздің үсергендердің тамғағы милеш, бәлкі шунан алынғандар енді деп мен онаны ойлайым. Мына бұл ең башы деп аталы, ең башына ұшлай мына баяғы мен көрген елендің ұшығында құсқар ішленгеніне, шуға ішлетіп, ұқшатып, ішлеуге тырыштым енді. Мына ірі қия сегілген бұл, мына бұл ішлеугелі тейдігіне мына неме ішлеу үсіндірінде, тамға үсінде. Мына бұл шулық қия сегілген мына бұл. Мына қия сегілген, ол бұл уақ қия сегілген. Уақ қия сегілген құл яулықты, алеп қысқа ұшайтып себе тұрғандар, мына бұл иду басылған. Күлдек енді мына итектен бүрген мына бұл, итектен бүрілген. Бұл орта ештегілер керген мүмкін үлкендер. Мына қашмаудың мұны баяғы башы кәпесі болайды, мына бұл құлақса ішіп қойылайды, құлақсан орына мына сұлпылар, мына шой күшленгенінде. Мына ұлыны, қашмаудың мына кәпесі, мына ұлын, мына бұл тұяқ. Ұлындың тұяғы деп аталады. Тұяқтың да мына ұсында мына баяғы үсергендердің мына шындай мәргенде бар. Бұл ұнгелі сұқпылайды. Ұлында шой баяғы мүхір басылған еді? Ұлында түрісе ішлейдер, мүхір басылған ішлейдер башынан анда мына құсқар бидегілі ішлерге мүмкін немелер әйтерге тілер егізме, мына өтегіздің өсерген кішігінің бір фекері, недер бір тарихы, көңілінің бір болмашы бар ма бұл костюмда бұл едір? Мен ошы өсерген еленін көп мүйірін, көп орнада музейде болдым. Ана шул еленден башқа мен еленді көргенім жоқ. Ол елендің қадірде ол бар, ол туылып біткен бірінші мектепте. Суқлары, күміш тәңкелер, ол күміш күне күмбедейін олардың, тәңке түгілін, күмбеден тұрайын. Бүтәлі бір іш кейінмегенді бет? Әр оста өзінсе ішлей. Мына бит қадір, мына бұл да мүхір. Мына бұл мүхірден бұл мүхір айырып та, тігіле мүхір, ана ола мүхір. Мына айтайық атылып келе, мына баты құтырға келе, кейіміне қарайын.
Бүргенден мына біздің Көньяк Көнсығышта мен білген елендерден бүтәр ушулай баягы прямой итеп әйтәбез инде, бик приталение түгел, итеп тегелген, ушулай весь туши күренеп тора мында. Мына камзул ха камзулы, күлдәгенең исендәге украшениялар күренеп торһынсын, ушулай халынып тора. Кызга елән кидереп җибәрәләр икән. Мына хәзер мына шайтып эләләр дә, мынаудан камер билгәү белән бәйләп куела. Шөгырәне билсез үтигән ниме бар. Моның элмәге булмаган. Мына бул еләнде мин иң беренче кайда игътибар иттем инде. Бөек Ватан һугышы елларында мына Баймакта колхоз театры булды. Шулар уен буя йөргән вакытта концертта куя торганнар. Эрназарова Шура дигән артистка булды. Безгә төшә торган шул концертта адактан бии торган. Уның олоны озон ине. Камзулы менән бергә торган. Менә булда мөһер, менә бында ла барыбер ябештирелгән. Менә ябештиреп эшләгән аппликация тибез уртаһына куела. Шуннан бында буның хәзер сигүдең түре тишле илмәкле. Бер ишкә түгел. Менә илмәкле сигү. Менә бит бу тишле түгел. Менә илмәкле сигү бында. Менә төймәгә илмәкле бит. Менә бул хәзер тишле илмәкле, менә киртләсләнеп тишле илмәкле сигү белән эшләгәндә шул менә торган иң озындарның усына анды куеп сыкканнар инде. Бул күлдәк бала итәкле дип әйтәләр. Ябышып тора берәү өстенә куеп, тафма булган тигеләре етмә. Хатын-кыз барып бидәнергә тырышкан. Менә ошоны иләрде, менә бunda ындылар куйган. Бул мәрйен булган инде. Мин баягы мәрйен кызыл төстә булырга тиеш икән дип кызыл мунсакта табырга гына тырышайым. Хәзер менә Египетка барып кайткан иләр алып кайталар, уның рызы төстәгеләре бар икән, күк төстәгеләре бар икән, мәрйеннәр. Бұл Дүңгәүләрдің еләне Исәнгелді деген авылда яшәгәндә, шунда бик борынгыны белгән ирле хатынлы Хөмәйрә деген, Габделнур деген агай менән апай була торган, шул Габделнур агай әйтә торган. Дүңгәүләр безнең якка иң һуң килгән ырау, улар шуңа күрә Бадар яктан, Дуррак яктан андыялы мәрйенде хәлле килгәннәр, шуңа күрә уларның мөһере андыялардан, мунсактардан тора дип әйтә торган. Менә бул еләнде әсәйемә, үзенең әсә өләсәйем ди елән тиктергәндә ситсенән гына тигелгән ине, ошолай елән бар ине. Шул еләнде әсәйем менән үттерде. 2 еләнде үттем. Менә буны Тамян еләне атайым эшләткән, буны әсәйемнең үзенең еләне. Хәзер атайым әсәйемде 3 ел буе ала алмай йөргән. Атайыма шундай нимә бирәләр инде мәһәргә. Кызга хәйбәттән елән алып киләһең, шаршау, шәл. Атайым уны әзерләй ала алмай йөргән. Шуннан хәзер атайым менән әсәйемнең икәүнең бергә 60 ел бергә торганлыгына мин газетага язайым дип әсәйемнән һәм әсәйемнең кимегезнең хәле булманы. Алай дип атайым мине ала алмай йөрүне. Бата укытканнар бит инде ала алмаган. Менә карттың икәбе булып хәле булманы тиенде. Карттайның икәбе булган. Буны мин аны шулай итеп үттем, әсәйем үттерде. Безнең кыз балалар һеңлеләрем күп. Без бетәбез 7 кыз булды. Уларга кезекәй тигән, бәлки генә кезекәй итеп тирәтеп. Мин шул 2нче класста утырган баланан мине үттерде. Мин үтеп, менә ошо гел мунсакларды менә үзем үттем. Урап буеныма тагып йөрүнем инде. Менә yerдәге тасмалар баягы 3 төрле тасма ине. Шуны сестің ұсына қойыпмы, шулай айтып йөрүнек. Бұның кәпәсе болды, мына олонына мына улардың ярым ай тәңкәләр қойылған инде. Тояқтың ұсында мунсак тегелгән, осы тояқтың осы тәңкәләр менән бөтерелгән. Шуннан мына бұл идеу, алмидеу. Бұны алып әйтәйек, юган вакыттамы, хакларга мөмкин, икенче күлдәккә кунакка барганда куярга мөмкин, шагыраны матур итеп бидәргә тырышкандар инде. Монда еләнде минең әсәйемә өләсәйем тиктергән. Картытайым Габделхат булды, уның агайы Габделгалим, шул Галләм Алатай торган. Галләм Алатайның әбейин Маһи Камал булды микән инде белмәйм, Маһи инәй тидә куя торган. Шул Маһи инәйде Тамяндан килгән булган. Шул инәй эшләп биргән Тамян еләнен. Шуң хәзер шуны хүтүл торасмына бит, менә бик менә сигелгән, катмарлы. Әсә инде миңа хәзер лезвия бирмәй, кыркып куяһаң материалдан бит ул кезәкәй тигергә тиеш. Шул нисек хүтергә өйрәтеп үзенең кулы тимәй вак балалар бит күмәк булдык. Энәнең осы белән генә баягы бер yerен алам да инде. Иптең осы гына шул yerдән генә юллайым. Ул сигелгәннең дә бит икенче yerдән тарттына, икенче ягына китеп бара ул. Хәзер мине буны үттермәскә итә кыртсәйм. Әсәйемнең бейеме кыртсәйм үттерергә йәлләй. Минең дә үткем килмәй матур хандыктың, дур хандыктың төбендә ята торган. Шан Маһине инәй былай әйтә. Тамянымның еләнендә 8 ожмах аскысы. Шул ожмахка бараусын булһа икән баскысы. Менә шулай итеп 8 ожмах аскысын үтеп ултыраһыңмы кызым дип шулай әйтә.
Менің картсаймайта теге махинеге ана килен балларга кийим керек дип әйтә бит шуга хүтәләр дип. Менә бу немене хигдышма хаскысы. Менә бу хигдышма хаскысы менә кайһылай. Шан хигдышма хаскысы менә ошлар материалдан булырга ла мөмкин ди. Менә бу анилардан итеп эшләнгән. Менә әйтәм һәр кемнең үзенең неме менә бу да хигдышма хаскысы бар хәзер бу бидәк борынгы китапта бар. Картайымдан китаплар инде хигдышма хаскысы бит сәскә түгел бит сәскә тибез инде сәскә түгел хигдышма хаскысы бит ул дип тыя торгайлар. Шул тәңкәләрдә күмбәз кадаганнар инде шуннан корт башы койганнар. Менә шул корт башының урынына дип инде мен төймәләр коям инде. Менә булаларда менә корт башының урынына койганмын төймәләрдә. Кыпсактардың өсөү карагай кыпсак, кара кыпсак, сәнкем кыпсак. Уларның бөтәһендә бетү. Мөһер түгел бетү. Бу бетү карагай кыпсактың менә мунсактан эшләнгәнме, мәргәндән эшләнә, аньянан эшләнә, менә бер төрле менә бу хары булырга мөмкин, менә бу яшел булырга мөмкин, төрле булырга мөмкин. Әгәр бер иш булмаһа, менә төрле мунсактан эшләһәң дә була. Менә яурын сагала, иң баш ягында яра, иңсе. Менә бу да барыбер шул бетү. Менә булар айрым бетү бит менә. Итек бүрелгән менә бу кадморынлап, мөденә күрә бер осталык инде. Бу кадморынлаганды дур тушлы хатыннар шигырнәләр биреп куя торганнар шулайтып. Билетенгәнне икесе төрле материалдан куелган инде. Элек бит менә йыртышка йөрү булганнар бит шулар йыртыштан моторрак нимә ваха, уже һич сүз куйган шулай урнаштырып куян, әйе, моторлаусын. Олының баягы тояктың урнабында сәсәк куелган. Бала имедген хатыннарның да шулай түшендә. Менә бу бала имеде үсемдә хаклыкка. Менә хәзер ул нишәгәндә монда ул түймә кадап куйган, хәзер менә yerеннән генә ыскындырып, яки уның менә менә кабыргаһына менә ундай ысқылат ди торганнар инде. Ысқылат менә шайтып биреп куйлалар. Шунда ла түймәләр куялар. Биләктәрдә өйрәнү өчен әдәбият, укыным инде орнаментлар турында Раул Кузеевтың китабы, Светлана Николаевнаның китаптары, шуннан Рим Янгожиндың китабы, нимәләр булганда музейда эшләнеп бит инде. Безнең районда үсәргән түңгәүрдәр яшәгән, шуннан һуң кыпсактар, бөргәндәр бар. Ялан кыпсак дигәндә кара кыпсактар яшәгән. Хәзер улар юк, кыпсак авыл бетте. Шул авылның эргәһендә 3 километр гына Айылы дигән авылда укыттык. Шундагы ниләрдән дә хараша торгайным. Ишмулланың өенә иң тәү барган вакытта безнең нимәнең эргәһендә сәнкем кыпсактың тирмәһе булды. Без президентның авылынан билде. Тәвәккәндән бетте сакырышырга дип тәйләнгән. Бер түбәтәйдең тузып киткән түбәтәй ята. Шул түбәтәйдең нимәһендә ошо нимә тора. Бетү, менә бетү бу яйгырлы бетү дип атала икән бу. Менә бетү. Дигәнә бер бетү бергә төрле генә мусактан эшләнгән. Бу яйгырлы бетү. Яйгырлы бетү дип Айылы дигән авылда ялан кыпсагы булды бит. Шу ялан кыпсагы кара кыпсак шунда бер укытучы агай эшләгән. Шуның атаһы Айса дигән улатай бик күп сөйләй торгайны. Бу менә яйгыр бетү. Менә бу бетү. Әмәнә монда тирәсергәһенә шулай ук мотор. Тирәсергәһенә менә ошондай сигүле бар бит ул. Ул сигү бар бездә. Бу сигү баганалы сигү дип атала. Элек безнең башкортлар менә ошо сигү менән сигәр ул менә музейда бар ул. Яйгыры бетүде монда ла алдым. Бу тояк ошо сөйләм менән бетерелгән. Тояктың ошо сөйләм мунсагы белән бетерелгән инде. Бұл қара қыпсақтыққа. Қара қыпсақтың да бітуден олардың түп өлішінде мына материал, екінші түрлі материалды біту етіп қоялар. Ілмәлі сигу, тішлілмәк. Ілмәлі сигуден сылбырлы сигу. Сылбырлы деп тамбыр. Мына ірі сигілген, ірі қияс сәнсіп сигілген. Мына тояқтың ұсында мұнда тәңке қойылған. Билелген, сигілген, немелер мына үдей сигілген мүмкін. Бұлда қимметлі күлдек бітінде, итектен батқан бұлда, итек басылған. Бітеудің бір түрі әр ұсында баяғы шой болайынды, айырып қойылған. Айырып қойыла. Олонындала шул, олонындала шул. Киімдердің дүнияғында үйреу, тарих, географияғын көз алдына кетіру, хатта оның кейген кішерді көз алдына кетіру бітінде. Баяғы әсейімдің еләнін бұздым бітінде, ол ұнытылды, бүтті.
Ленинградқа, Мәскәүгә барырга туры килде. Шан Ленинградта бер нимәгә карамай Эрмитажда. Нисектер мин шул нимә белән кызыксынам. Шан һәр бер төймә, һәр бер тәңкә нимәләр инде ул кайдан или Кытайдан эленсез заводтан җыелу ята. Мен әйтәм, аны әсәемнең тәңкәләр нимәләр нишләп хакламанык икән дигән уй төште. Мен шунда мин күреп кайтып. Шан Петр Первыйдың кафтаннары тегеп өлгермәгән кителгән 2 кафтан ята. 57-нче ел инә ул. 40 елдан ашык. 50 ел? Шул Исәңгелдә дигән авылга ебәргәннәр, хәзер Исәңгелдәнең балаларын 7 класс беткән мәктәп булмаган. 7 класс беткән кеше юк ине авылда. Магнитогорская экскурсияга барып, балалар белән күреп кайтып, шуны балалар белән Краевский музейга баргайнык. Бындай нимәләр бездә менә Үргисәңгелдә күп ул тиләр, шунда кылыс нимәләр, Үргисәңгелдә 2 километр гына юрында гражданнар хугышы вакытында окоп булган, нык хугыш булган аклар менән кызлар арасында. Балалар хәзер алып килә башланы, шан музей төзергә дип уйлап алып киттек. Музей төзүдек аны шунда. Шун мин үзем итәкчелек итеп Исәңгел мәктәбендә. Мин шунан борынгы киемде тегеүде уйланым да, шунан башлап мен тасмамы, етмәме, улакта бит әле юк бит әле материалның юклыгы. Мулинамы шунда ире сипләр ул кайдан алаһың уны? Ул кеше йөргән ердән генә алып кайта. Шулай итеп бия башламшан аньялар ул беткән ине. Мин аньяны лицензиялары барганда Якутияларны беләккә гыдым яшәгән, шул Якутиянан алып кайттым интәүгән елларымда. Музей төзибез дип минем шундай план булды, мин шунан нимәләр ия башладым. Менә канатлы күлдәк, менә безнең якта күргәнем бар инде, канатлы күлдәк дип тигеп кия торганнар. Катмарлар менә билгә тикле халып та кия торганнар. Менә канатлы күлдәк 2 яктан халына инде катмарлары. Кәләпүш дип әйтәләр, Гәләбәш дип әйтәләр. Ленинградта Румянцевтар музейында берәү хаклана, берәү Венгрияла хаклана. Иң тәүдә Кәләпүште кайда ишеттем? Бөек Ватан һугышы елларында Әбеш дигән мәктәптә укырга туры килде. Шуннан юага барырга булгайнык. Теге Алатай әйтә, берләрдә без йоклап йөрим инде мин. Гәләбәш илгән якка китеп бармагыз, ул Хакмар шаты инде. Гәләбәш илгән якка китмәгән. Шул кызларның уйнай торган урыны булган икән. Гәләбәш илгән дигән тау, бәләкәй генә түмәле, шул тауда таш. Ул Алатайның Гәләбәштә онытканмын. Шуннан панамкалар сыга башланы балалардан. Панамкалар сыга башлагайны, шуннан мин кызым менән улым бәләкәй генәләр, шуларга панамка кидереп Утарбайга алып кайттым. Әсәем Кәләпүш ди. Шуннан ул ничек Кәләпүш, ул панамка дигән булабыдыр инде. Шуннан ул һөйләп алып китте. Ана шулай борынгы нимә булды. Һинең дә бар ине, шул нимә вакытында картайым мулла булганым инде. Шуны яшәргә бер икенче һүз тимәгәнрәк, фәкыйррәк туганнарыбыз булгандыр. Шул безнең агайларга яшәргә биргәннәр дә, улар тикшлеккә күмгәйне, югалды дигәннәр инде, югалдымы, нишләгәндер инде. Хәзер үзенең китабын укып, нишләй башлагач, шуннан баягы искә төште. Шу музейда эшләй башлагач, эшләп карадым. Килеп сыкмай. Шан унан карап, bunан карап, баягы әсәемнең һөйләгәнен, теге бабайның һөйләгәнен эшләп, шуннан баягы гелтәнкәнән тора дигән, шуннан баягы хүрәтенә карап, шуннан bir yıl Октябрьскийдә ял итә баргайным, шунда ла музейга баргайным, шу музейда рус киемнәренә сагыштырып, калмык киемнәренә сагыштырган ошо башкортларның Кәләпүше, бая Гәләбәште күреп калып, шуннан ошоны теге тәүгеһен эшкиндерә алмам, шуның һуңынан эшләнем. Башкорттыкы дип мин әйтә алам, баягы Алатай һөйләнеп битте, дә шулай башкорттыкы калган дип, ошой нимәнән калган дип, шулай әсәем һөйләнә. Бая әсәемнең һөйләгән Гәләбәш дип менә йөрә, менә нишләп тора бит инде. Менә панамканың нимәһе шикелле. Шуннан хәзер арты уның менә шулай олын төшеп тора инде. Менә шуга күрә мин хәзер ошоны шуларның нимәһенә каратып, шул баягы китаптагы хүрәтләрдән дә күп укып, менә шулай дип эшләнем инде. Менә бул торган көмештән булган. Лыстан кәтиләр баягы көмештән тора, лыс көмеш. Бул инде бик йөрәк булган инде. Баягы бер байкыды, шу уйнарга барганда Гәләбәшен элеп калдырганда, шунда шуга Гәләбәшелгән дигән бер түмәлес бар. Бул борынгы, бик борынгы, бул югалып калган. Октябрьский калаһының Краевский музейинен алып укыйным. Шунда улар инде язганнар инде хәрби кызлар инде, баягы пахутка йөргән бит. Шулар өчен тегелгән дип язганнар ине. Менә бу кызның камзулы шулай үзе кылыкмайды, беселгән. Сезнең якка нисек итеп беселәр камзулды? Ой, борынгы бит ул катмарлы, борынгы дип эшләгән. Менә ошо yerдән уларның менә 4 ая, 5 ая дип әйтәләр. Менә ошо yerдән менә ошо аркыры кыркып җибәреп, шуны хәзер менә ягын тарыктырып, менә ягын киңәйтеп, менә шулай итеп дигән ул камзул бездә берәү бар. Нидән алып кайттым мин? Степнойдан. Клюш булып менә шайтып тора.
бұрынғылардың. Келгене камзол киіп, келгене кезекей киіп, келгене елен киіп жүрмеген бит. Қатын-қыз арасында, қашаяқ тирәһендә, эшләй ашу тирәһендә. Шунда алъяпкыс кигәндәр. Менә бұл көндәлек кия торган алъяпкыс, менә китәле, менә башкорт алъяпкысы, менә аркаға кайһылайтып эшләнгән. Хәзер бер елы бер авылга кунакка барганда килендәр менә генә бәйләгән алъяпкыс нишәдә, шәм берәү әйтә: "Эй, менә аларның алъяпкысын, борынгы алъяпкысы тигеп кидер кирәк ине. Аркаларына ла йылы була бит. Менә инеп сыгып йөри бит инде ашу әзерләгән. Мәйтәм тигеп күрһәтегез, нишәп күрһәтмәгез. Шул борынгы алъяпкысты менә тикте, менә аркалы. Менә бул көндәлек ашу тирәһендә кия торган алъяпкыс менән күлдәк. Менә был алъяпкыс килен кешеләрдән кызы озаткан вакыттамы вакка ясенсеп эшләнгән бидәк кулялык сигә торган килендең бүлеккә тигән алъяпкыслары. Алъяпкысы сигелгәнме дип һорай торганнар. Менә ул катын кызның кулы эшенә остамы юк микән белүсен. Тастамалы сигүле хәтта бит силгауда сиккәннәр борынгы вакытта. Кияүдән кияүгә бүләкте силгауда сигеп әзерләгәннәр. Салын күрәтүсен силгауда сиккәннәр. Менә бу купай саклы күлдәк. Фонарик тор инде менә купай саклы күлдәк. Менә шул икенче төрле товардан куеп, менә бу кызларга тигә торган яшьләргә купай саклы күлдәк. Менә ала купай саклы күлдәк, менә ала тигән белән икеле купай саклы күлдәк. Маңлайса, менә маңлайга гына куелган тәңкәләр маңлайса, моны мәрендән эшләргә мөмкин дип эшләнгән инде. Менә такыя. Такыя менә колак саһы, такыя. Безнең ошо көньяк көнсыгыштагы баягы ите арау катын кызларының кийгән киемдәренең өлгеләре. Бәлки монан да башкалар бардыр, мин күрмәгән, мин белмәгән бардыр, мин үзем белгән, күргән күлдәкләрне тегеп күрһәтергә тырыштым инде. Кергән вакытта нимә һеҙҙең өсөн мөһим булды? Нимәне һаҡларға тырыштығыҙ? Музейга эшкә алдылар бит инде. Ул менә сәңгелдәк ябыу, хәҙер шуны эшләй, менә биләү дип әйтелә, менә биләүен эшләргә, менә ошоны, менә урын йыйган, ястык, кейеҙ, нимәләрҙе мин үҙем дә йөрөп йыйғайным. Мин электән дә Иҫәнгилдә музей эшләп киткәйнек, юҡ булды ла ҡуйҙы. Хәҙер бит эше минең пропадает һаман. Шуны әйтәм, неужели мин шул хәтле минең хыялларым юҡҡа сыға? Шуны хәҙер бая иптәшемә музей эшләргә ҡушҡайнылар. Икәүбеҙ баяғы үҙебеҙҙең машинала йөрөп, беҙ әйбер йыйҙыҡ. Шунда әйбер йыйғанда бит кешенең кейемдәрен ҡарайым. Әйтәм, баяғы силғау сигелгән тигәнде. Илкеләр бит хәҙер үлеп бөттөләр. Менә хәҙер ауылда иң өлкән, менә Сик ауылында иң өлкән апайым минең 26-нсы йылғы. Башҡа унан өлкән кеше юҡ. Ирләрҙең иң өлкәне 29-нсы йылғы. Уйлап ҡара, минең тиҫтерләр генә. Боронғолар юҡлы хәҙер. Хәҙер шуларҙың һәр береһенә нимә һорап, ул ситекме булған кейемдәрен шайтып беҙ әйбер йыйҙыҡ. Шуның хәҙер мин баяғы иптәшем үлеп китте, ҡапыл үлделәр китте. Шуның Уфанан килделәр инде, шайтып музей төҙөргә тигәйнегеҙ. Өйгә килделәр, шуның мин булған әйберләрен күрһәттем, ҡайһы берләрен алып китмәк була, мин бирмәнем, әҙерәк башым эшләй бит инде. Алып киткәс был яҡҡа килмәй тип. Алып китәбеҙ дә, һеҙ музей эшләгәс ҡабат бирәбеҙ дип килделәр. Мин әйтәм, юҡ, бирмәйем мин. Шуның музей эшләнмәһә, мин әйтәм, эшләнмәһә ятыр шунда дип шулай тием. Шуның шул хыялымды тормошҡа ашырғас, шунан бында килгәс тә хәҙер баяғы кейемдәр тураһында хәҙер менә бер йылы нигә ҡоролтайға барған ваҡытта Янбухтина килгәндә шуның хәҙер минең кейемде ҡарап, апай, менә ҡайһылай итеп тороп эшләгәнегеҙ, мин дөрөҫ эшләгәнме тием, төшөмдәге селтәрҙе дөрөҫ эшләгәнегеҙ, мин Янбухтинамын тием. Шул Янбухтинаның китапларын уҡып, фольклорсыларҙың семинарына йөрөйөм бит инде. Наталья Николаевна үҙе шунда башҡорт кейемдәре тураһында һөйләне. Ана шунда ул һөйләгәндә үҙем эстән уйлап ултырам. Баяғы баҙнатсалығы итмәйем инде, менә шулай итеп һөйләмәйем. Әгәр мин бер нимә һөйләргә ушам, уже яҙып алырға әҙерләнеп торалар. Мин бик ҡыҫылып та барманым, тыңлап йөрөнөм, өйрәнеп йөрөнөм. Шунда музейға эшләргә бирермен тип, ана шул бөтәһен йыйҙым электән. Әйтәм, Иҫәнгилдә мин башлағайным. Үҙемдең хыялым бар ине. Ошо кейемдәргә. Тәүҙә баяғы ырыуҙарға бик иғтибар итмәгәйнем. Аҙаҡтан хәҙер ырыуҙар хәрәкәте, 90-сы йылдарҙа уже ырыуҙар хәрәкәте нишләне бит инде. Маҡар тигән ауылға барғанда бер ҡоҙағый, хәҙер әллә ҡасан үлеп ҡалды. Шул ҡоҙағыйҙан һорашып, менә маҡарлар юрматаларҙың нимәһе бит. Юрматаларҙың һеҙҙең киләнегеҙҙән инде. Ҡайһы берәүләр белмәй, өлкән булһа ла, беҙҙә боронғо кейем булманы ти. Ҡайһы берәү менә хәҙерге сәхнәлә кейеп йөргәнде, ысын башҡорт кейеме тиҙәр инде. Шулай тип әйтәләр. Ана шул юрматының нимәһенән һорап, менә уларҙың биҙәге бая ҡоҙағый. Өлкән ҡоҙағый йырлай килеп тороп, баяғыны йырлаған яратмай. Әбей кешеләрҙе яратып тормайлар хәҙер. Дөртөн әйтәм дә ҡуям мин. Йырлай, нишләп булмаған тауышы менән йырлайһың тиҙәр. Шо Маҡар ауылында ҡоҙағыйҙың түбәтәй, бер түбәтәйҙән килеп сыҡты. Шул түбәтәйҙең түбәһендә менә ошо биҙәк тора.
Тираяк дейбел, тираяк. Тираяк хәзер аптырап торам, бая тираяк икән. Тираяк. Әйтә, Кодагый белмәһең менә, Алла бит алдала түгел, артала түгел, уңдала түгел, хулдала түгел, ирдәлә түгел, күктәлә түгел ди. 6 як. Менә шуннан алынган ошо бидән бидәктеп, ошо түбәтәйдәге бидәкте шайтып һөйләнә. Кодагый. Кодагый һөйләнә. Фамилиялары Мухина. Ошо еләндән бидәген ул шулай дип әйтте инде. Менә шулай бирелгән. Сеткалы төшерелә, тәһенең нимәһенән дип һөйләнә инде. Менә шуның һөйләгәне буенча мин эшләнәм ошона. Баш киемнәре менә бу Белорет нимәләрендә мин караганым бар. Улар ошондай калфак кияләр. Шундай нимә яулык ябыналар инде. Менә фольклорга йөргәндә улар. Бу калпак, моныһы такыя. Безнең якта бит такыянлар кигәннәр, нимәләр кигәннәр, тахтардылар кигәннәр. Тахтар ул бөтә башкортларда да булган. Ул шел урынына. Төньяк-көнчыгыш тагы. Менә бу күлдәкте мин ана Сания Абдуллина дигән фольклорчы йөри, шуның күлдәгенә акчасын кырап эшләргә тырыштым. Ул якка Салават районына әйләнсә барганым бар. 1991 ел Салават районында музей асылганда ла бардым. Шунда бер семья үзләренең выставка итеп эшләгәннәр ине. Шунда мин караным уларның киеменә. Иңдилә сыйып куялар инде, мин оны өлгермәгәнмен. Без баны сылбырлы сигү дибез, сылбырлы сигү. Тамбырны инде шуна хәзер буларның үзләренең телендә бул тамбырны микән инде сигү дип атала дип хораным инде. Тембәрәне белмәһең моны әйтене берәү. Шулай икән дә дип киттем инде. Бул төньяк көнбайыш башкортларының киеме. Нәйдә баягы йөргән вакытта лагил карап йөрим дә айры сигелгән битендә инде аерма менә бөтенләй менә сигүдең төрө башкаса. Шул ук баягы тамбырлы сигү. Шулай да менә сәскәнең нимәләре менә симметричный дип эшләнгән инде. Менә бунда ла бик симметричный, бунда нык халынган. Шуның менә күлдәк ниләр Мәскәү менә тарырак итеп беркенә караганда менә нәкенә итеп халынган. Шуның такыя инде буларында менә такыялар. Татарлар менән башкортларның такыяһының арасында аерма, башкортлар һич сүз яулык ябынган. Шуңа күрә уның такыяның алъягы гына сигелгән булган. Яңавыл бакалы, балташ шул төньяк башкортларның киеме. Шуны күргәннәр нимәһе? Бу күргән башкортларның киемнәре миңа бик нык таныш. Буны нык итеп эшләргә кирәк. 1955 ел бездән делегация барды. Шул делегация составында мин күргән өлкәһендә булдым. Ике башкортларында үйләрендә лә булырга туры килде. Куршаулык ябыналар. Ну бу куршаулык түгел инде, бу яулыкта икән бергә ябыналар. Менә ошо йорт тотыш сигелгән. Шуның менә берәүһенең 4 катын шул безнең алда мандалны уйнап сагыш яһагайлар. Берәү менә ошо торган гына ынья, мәрген, сын мәрген. Шанимә дип аталат кулак сатыны менә ошоны шулай эшләнгән. Уларның кирсек зигзаг булыр инде русайтак. Моны Хамара башкортларының киеме, Хамара башкортлары Баймак районы колхоз нимә бар, Ялайыр совхозы бар, Баймак районына. Шул Ялайыр совхозына төзелгәндә иң беренче шунда шул нидән Хамар өлкәһеннән килгән башкортлар Һәдия Дәүләтшинала шунда яшәгән. Һәдия Дәүләтшина урамы бар. Шул яшәгән йортта ла билдә бар шикелле. Булай урамын беләм, Һәдия Дәүләтшина шунда яшәгән ире менән. Шунда килгәннәр. Исәнгилдә авылын күсергәннәр. Исәнгилдә авылына, хәзерге Исәнгилдә авылы, бездәге Исәнгилдә. Шуның эргәһендә генә булганда, бу шулай зур ердән кешеләр килә, шул совхозга инәгә дигән икән, булар үзләре юк, без ундайга бармайбыз, борынгысы яшәйбез дип, хәзерге Исәнгилдә урынына күсеп сыкканнар. Шунда Хамар башкортлары яшәй. Латипов Совет председатель булып килде, шул килгән, туганнары шунда яшәй. Киемнәрен мин шунда һорашдым. Буларда баягы күпселек елән булгандыр ул тиләр, улар килгәннәр бит инде ул яктан елән булгандыр ул. Основны кәзәкәй ди. Шуңа күрә мин менә хәзер кәзәкәй тегергә куйдым да кәзәкәй. Шуннан менә сигелгән, шулай аппликация белән сигелгән нимәләр инде. Башында уларның тахтар булган. Бу ябыштырып сигү, бунда сигү өстенлек алган, төп ябыштырып сигелгән, сигү менән эшләнгән. Бу итәктән бирелгән, шу аппликация белән эшләнгән. Баны бизәле башкортларныкы дип менә шулай нимәсе кайншыра. Менә уларның менә бидәү юк бунда. Ука менән генә куелган, менә тәңкәләр дә юк. Менә баягы тахтар. Менә бу тахтар шел урынына. Баягы эшкә барганда көндәлек нимә өчен былай сигеп нишәп торылмаган. Бу менә кунакка йөри торган тахтар, менә сигеп эшләнгән. Менә бу ягынан да менә баранда андилар белән эшләнгән. Тахтарның тышынан бүрек кигәннәр, кәпәс кигәннәр. Кыш көне буга кәпәс бер усы алда тора, икенче усы артта тора. Шуңа кешенең буеның озынлыгына карап 2,5 метр, 3 метр озынлыгында материал актан эшләр.